Hörmətli televizor qarawçılar, Sabah Dolqunları televideniyasының бүгінгі көн чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм студиябызга килгән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Инде аны тыңлау өчен без зәңгәр экраннар каршына Тимершак авылында яшәүче Хантимиров Хаҗинур Мөхәммәтнур улын көтеп калабыз. Исәнмесез, хәерле кич. Сезнең эфир аша без бүген иң якын, иң кадерле кешебез Тимершак авылында яшәүче Хантимиров Хаҗинур Мөхәммәтнур улын олы юбилее 60 яшь тулган көне белән тәбрик итәргә телибез дип башлана безнең котлау хатыбыз. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк була диләр. Без ныклы нигезле, түгәрәк табыны булган өйдә үсеп, олы тормышка аяк бастык. Әтиебез безнең өчен һәр яклап яшәү үрнәге. Ул гомерен авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүгә багышлады. Тракторда ярләде ул, комбайнга утырып иген басуларында иңләде. Кечкенәдән максатчан, тырыш, белемгә омтылучан булып үскән әтиебез үзе сайлаган сукмактан тайпылмый алга атлый. Хезмәттә ирешкән уңышлары өчен бирелгән мактау кагазлары моның ачык дәлиле. Сабыр холкы, киң күңеле, тырышлыгы белән күпләрнең ихтирамын яулаган олы җанлы әтиебез дә 60 яшьлек юбилеена якынлашты. Әтиебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Балта эшенә дә, тимер-тумыр эшенә дә кулы ята аның. Әниебез безне кечкенәдән әтиегез ни дияр, башта әтиегездән рөхсәт сорагыз дип тәрбияләде. Тормышка чыгар, гаилә корыр яшькә җиткәндә дә без әтиебезгә ошаган, аның кебек сабыр, үз сүзен бер итеп, берәгәйле итеп әйтә белә торган егет насыйп булса иде дип теләдек. Һәм мактанып әйтү булмасын, тормыш иптәшләребездән уңдык. Әтиләр гаиләдә 5 бала үсәләр, 2 кыз һәм 3 малай. Төп йортта гомер кичереп, инде ахирәткә күчкән кадерле әбиебез Нурлы Худа аларны ничек үстереп, аякка бастырулары турында безгә горурланып та, сезгә андый авыр тормышны күрергә язмасын дип тә, борчылып та сөйли иде. Кызганычка каршы бабайыбыз Мөхәммәтнур инде күптән бакый дөньяга күчкән, ләкин шулай да улларын агач эшенә, җирне яратырга, кешеләргә карата мәрхәмәтле булырга, хезмәт сөяргә һәм иң мөһиме баянда уйнарга өйрәтеп калдырган. Бөтен нәсел белән бергә җыелганда аерым бер концерт куярлык номерлар оеша бездә. Сәнгать яраткан кешенең күңелендә явызлыкка, ялганга һич тә урын табылмый. Шуңа да безнең арада туганлык җепләре ныклы. Инде дә килеп әтиебезнең гаиләдә әниебез Рушаниягә терәк ират. Без балалар өчен утка да, суга да керергә әзер торган кайгыртучан, әйбәт әти, оныклары өчен нәрсә дә булса уйлап чыгаручы дәвәти. Туганнары өчен авыр чакта ярдәм итүче булуын да өстәсәк, безнең әтинең тулы портретын күз алдына китерү кыен булмастыр. Хантимировларның төп нигезендә алар инде 39 ел тату һәм үрнәк гаилә булып гомер кичерәләр. Безне, 3 кызларын алар хезмәтне яратучы, туган җанлы, изге күңелле итеп тәрбияләделәр, югары белем бирделәр. Инде өчебез дә үз гаиләләрен булдырды, әти-әниебез онык сөю бәхетен дә татыдылар. Кайчан килсәң дә безне якты йөз белән каршы алалар, кода-кодагыйлары белән дә аралашып торалар. Кадерле әтиебез, без синең һәр вакыт көр күңелле, сәламәт һәм бәхетле булуыңны телибез. Безгә яхшы тәрбия биргәнең, эшкә өйрәткәнең өчен рәхмәт сиңа. Безнең шатлыкларга куанып, әни белән тигезлектә, татулыкта гомер кичерегез. Сине бүгенге юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа гомернең озынын, саулыкның ныгын, җан тынычлыгы, күңел көрлеге телибез. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, бергә-бергә тынычлыкта озын гомер кичерергә язсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле синдәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше-тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй көчең. Бүген синең 60 яшың, син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле.
Ихтирам белән әниебез Рушания, кода-кодагыйларың, Симеттә яшәүче кызың Гөлназ, киявең Илмир, оныкларың Нәфисә, Зәйнәп, Самат, Өтернәстән кызың Нәркис, киявең Рөстәм, оныкларың Азалия, Инзилә, Шәмәрдәндә яшәүче кызың Гөльяз, киявең Илмир, оныкларың Данир белән Динә диеләм әлеге котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе, Тимершык авылында яшәүче Хантимиров Хаҗинур Мөхәммәд Нур улы. Сезне чын күңелдән 60 яшьлек зур юбилей көнегез белән тәбрик итәбез һәм алдагы тормышыгызда да сезгә саулыкта, сәламәтлектә, туганнарыгыз белән һәрвакыт шулай гөрләшеп, бердәм, дус тату булып, һәм инде балаларыгыздан игелек күреп, рәхәтләнеп, оныкларыгызны сөеп, яшәүләрегезне теләп калабыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә, алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Күршергә насыйп булсын. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруында сез дә якыннарыгызны тәбрикләргә телисез икән, сездән котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз, бергәләп якыннарыгызның бәйрәмнәрен үткәрербез. Ә бүгенгә инде без тапшыруыбызны төгәллибез. Исән-сау булыгыз, ялларыгызны күңелле үткәрегез.